Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Төймә дә бүләк, дөя дә бүләк. Татарстан укытучылары Камал театрында бию пәрие спектаклен карады. Һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан алар әнә шундый гадәти булмаган бүләккә лаек булды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Соңгы араларда озак еллар мәгариф өлкәсендә эшләүчеләргә, гомумән укытучыларга игътибар сизелерлек артты. Дәвамлы булсын иде ди спектакль карарга килгән мөгаллимәләр. Татарстан Республикасында укытучыларга безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич тарафыннан да, хөкүмәтебез тарафыннан да, мәгариф һәм фән министрлыгы шәхсән Илсур Гараевич Хадиуллин тарафыннан да игътибар бик зур. Һәм менә бу игътибарны без бүгенгесе көндә дә күрәбез. Пирамидада шаулап бәйрәм үтеп китте. Һәм инде яңадан укытучыларыбызга зур бүләк ясалды. Камал театрының игелекле акциясе атна буе дәвам итә. Укытучылар яңа интерактив музей белән дә танышты. Театрга чакырылучылар арасында яшь укытучылар да, гомер буе һөнәренә тугры калган тәҗрибәле мөгаллимәләр дә бар иде. Мәгариф министрлыгында озак еллар инспектор булып, милли мәгарифне җитәкләү эшендә алып барылды. Бик күп хезмәтләр куйган идек. Менә хәзер шушы хезмәтләребезне олылап, безнең мәгариф министрлыгы шушындый ветераннарыбызны шушындай спектакльгә чакырдылар. Без бик рәхмәтле артистларыбызга, алар безгә шушындай зурлап безне хөрмәт иткәннәр өчен һәм министрлыгыбызга Алланың рәхмәте төшсен. Һәр вакыт шулай тыныч кына, рәхәт кенә эшләргә насыйп булсын барысына да. Эшемне татар теле һәм әдәбияты укытучысы буларак бик яратып башкарам. Укучыларыма үз телемне, ана телемне бирә алуыма һәм аларда шушы туган телгә карата мәхәббәт тәрбияли алуым белән мин үземне бик бәхетле саныйм. Спектакль башланыр алдыннан укытучыларны театр җитәкчесе Илфир Якупов белән Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин котлады. Әлбәттә, укытучыларга да, Камал театрының артистларына да, аның җитәкчелегенә дә бөтен укытучылар исеменнән рәхмәтебезне җиткереп, аларга алга таба да менә шушындый акцияләрнең күбрәк булуын һәм укытучыларның Камал театры залларында залны бизәп, артистлар белән бергә утыруларын теләп калабыз. Гадәти булмаган бүләк быел 560 укытучыга исәпләнгән. Камал театры җитәкчелеге киләчәктә дә шушындый хәйрия чараларын дәвам итәргә җыена. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.